Мирный бистәсендә яшәүче Миңнесрур әби Кәлимуллинага 96 яшенә бирерлек түгел. Үзен тотышы, йөреше, кыяфәте, зиһененә сокланырлык аның. Ул әле дә эш белән кайнап, тормышны сөеп яши. Бер гасыр гомер итү өчен ничек яшәргә кирәксең? Журналистлар 100 яшәр белән очрашып, озак яшәү сере белән уртаклашып кайтты. Миңнесрур әбинең капка төбе ям-яшел чирәм, йорт җире көлеп тора, тәрәзә төбе саен ярангыл, ишек алдында тавыклары чирәм чимченә. Кыскасы, бөтен җирдә тормыш көткәнгә ишарә. Тумышы белән югары шәпкәдән 30нчы елгы репрессия җилләре бу гаиләне дә читтәп узмый. Алып сатар әтисен алып китәләр аның. Әткәйләр систайга, систайдан Казанга, Казаннан узатканнар. Безнең бөтен әйберне алып бетерделәр. Безнең хәзер сандыкларга бөтен расфорзыр дип инде кызыл әйбер белән җаддылар. Җадганнар әйбәгә катырдылар. Әнкәйин Сухарилар катырды безне Себергә куалар дип. Йортларыбыз әйбәти, шул хәтле бакчаларыбыз бик матур бер әйбер. Сарайларыбызның барында алдылар, берсендә алып киттеләр. Өйбезне нигә куян фирмасы ясарга дип бүлмә такталарын сөткәннәр инде. Илдә сугыш чыккач, яшүсмер кыз мәктәптә укуын ташлап, ныклап атлы эштә эшли. Атны җигәргә, йөртәләргә дә кирәк бит әле. 42нчы елда колхоз нәрәте кушуы буенча Бөгелмәгә аэродром төзергә озатыла. Аннан Шеремет урманыннан нарат ташый. Майда киттек, октябрьдә кайттык без бетергәнче. Без иртәнге 6дан 6га безне гел милиция каратып эшләтте. Перловка буткасы белән төрмәдә бергә ашыйбызмы 42нчы елны. Әле Шеремет урманыннан нарат тамырлары ташып, менә моның күгән таулары ташып, әле сугыш бара, мосы сугышта инде. Шуннан ат белән Шеремет тауын төшәрмәй ятым, тәгәрмәчкә җирдә куям шушы әйтеп, 2 генә атыйк, 5 бригада безнең бригада, 5 бригада булды, олы бер төшепкә. Шуны әйтеп, яна беләргә итәргә. Дигез чыгарырга. Сугыштан соң берничә ел Ярославда торып чыгаруда, Мәскәү янында урман кисүдә, Бирсутта баржа ташуда катнаша. Кыскасы, колхоз нәрәте кая куша, ул шунда була. 47нче турга киттек. Киттек инде, киттек, андагы битне тимер көдәк белән кырып алган кофталар. Бит үзе ачлык, Мәскәү урманда урман киттем кыш буе. 2 мишәр кытые, икәү. Бер урыс 27 километр утын кисеп аудара. Без аны шкәртәбез, үябез. Сугыштан кайткан Нәгыйм атлы егет белән гаилә корып, читтә яшиләр, Мирнига кайтып урман хуҗалыгында эшлиләр. Каты авырудан вафат булган ирен югалтуны авыр кичерә ул. Һәм менә 400 ел ялгызы гомер итә. Әнисе сеңлесен тәрбияли, сеңлесенең улы Наилне үстерергә булыша. Хәзер Наиле аның терәге, көндә шалтыратмый калмый икән. Туганнары Сөембикә белән Ирек Махуровлар исә әбине тәрбияли, һәр эшендә булыша. Иртә кич дип әйтмим. Иртәсен, кичен бер адбан әйтеп әйтмәй калмыйлар. Әнә ирекләр. Ирле хатын икесе. Торапа әйт, өй алма әйт, бүген вакытта барабыз диләр. Төнге безне икеме иш узата киләләр. Иш капканга иш кыйхатып киләбез диләр. Мөнәҗәт шигырьләр язу ахиры сол. Шигырь язу һөнәр түгел, ләкин аны сирәк язалар. Кай берәүләр язган язмалардан чын туганнан искә алалар. Бу көннәрдә яшелчә бәрәңге утырту белән мәшгуль булды. Булышучылар аның нәрәтен үтәп кенә тора. Мисурап аның һәрвакыттан шулай барлап белешеп торабыз. Иртән звонить итеп хәлләрен, аннан соң инде төшеп кирәк әйберләрне, әгәр дә алып кайтырга кирәк эшләре булса инде. Шулай кулдан килгән кадәр Сөембикә белән бергә ярдәм итәбез. Шат күңелле, көчле хәтерле, бүгенгесе көндә дәгән барысындагын бала чагыннан алып, бүгенгесе көнгә кадәр барысындагын сөйләп бирә ала. Мондый кешеләр бик сирәк очрыйлар, шуңа күрә аның белән очрашканда сөйләшүе үзе бер тарих. Озын гомерле булуын, авыр эшне яратуы, аны тән табып башкаруы, оптимист рухлы булуыннан күрә 100 яшәр. Әле дә эшсез тора алмый, гел хәрәкәттә ул. Рәзимә Кашапова, Александр Тимофеев, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.